Жумга кеше мүбәрәк булсын. Исәнмесез. Бүген 8 ноябрь һәм эфирда Атна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Һәр вакыттагыча сезне районыбыз тормышында булган соңгы яңалыклар белән таныштырырбыз. Студияда Гөлназ Гатауллина. Бүгенге чыгарылышта. Махсус хәрби операция зонасына чираттагы транспорт чарасы китте. Сабалылар зур этнографик диктант акциясында үзен сынады. Саба таңнары газетасы призына традицион көрәш бәйгесе иң көчлеләрне барлады. Махсус хәрби операция зонасына районыбыздан тагын бер транспорт чарасы файдалануга җибәрелде. Аның ачкычын хәрбигә район башлыгы Рәис Миннеханов шәхсән үзе тапшырды. Украинада баручы хәрби хәрәкәтләрдә катнашучы якташларыбызның хәлләрен җиңеләйтү максатында тылдан әледән-әле төрле дәрәҗәдәге гуманитар ярдәмнәр шул исәптән транспорт чаралары да җибәрелеп тора. Менә тагын бер Нива машинасы сугыш кырына китәчәк. Аның ачкычын һәм документларын район башлыгы Рәис Миннеханов кыска вакытлы ялга кайткан Саба егете Илнурга тапшырды. Беренчедән мин әйтәсем килә, анда хезмәтче җегетләребезгә аерым рәхмәт, аларның гаиләләренә сабырлык. Енді мына мобилизацияда болғанда 3 ел кетті. Әйтеуіне жеңіл. Енді дұрыстан да мен өзім де қарап қайттым аларның. Анда тұрмыш етулері, хізмет етулері. Аларға бүтінісіне де исәнлік саулық берсін. Һәм енді мен әйтәсем килә, істәмә рәхмәт кім булыша дұрыстан да. Үзләрен табышы белән бүгенге көндә үзебезнең дәүләтебезне саклап калдырыр өчен зур эшләрен күбесе кертәләр. Ахыры әйбәт булып бетсен инде. Һәм инде менә шулай булды. Кайтып барышлый. Үзебезнең якташыбыз командиры белән бергә кайтышы булды ялда. Ул яратта очраштык та инде. Мәктәпне белән ярдәм итәргә кирәк менә. Бүген көндә бик күп техникалар буенча да югалту һәм инде кыска арада мобилизовать итүләр проблемалары бар. Машиналар белән ярдәм итеп булмас микән дип, менә кыска арада безнең районыбыз шундый булышлыклар күрсәтеп тора. Аерым рәхмәт шу үзләренең табышларын бүлешкән җегетләребезгә. Бәлки генә авылларда да менә җыелышып, реплар алынды һәм бүтән төрле җиһазлыклар, миллионлап җыялар, бөтен халык үзенең булганын биреп, үзебезнең җегетләребезне исән-сау кайтытсын өчен шундый зур өлешләрен кертәләр. Бөтен халыкка чын күңелдән без рәхмәт. Инде без мондай бердәмлек булганда һәр вакытны җиңәрбез һәм инде нинди хыялларыбыз бар, бөтен тормышка ашыр дип уйлыйбыз. Бергә булыйк, беребез хөрмәтлек, бөтенебезгә исәнлек, саулык, тазалык, байлык. Илнур 2022 елда хәрби операция башланган чорда ук мобилизацияләнеп хезмәткә алына. Аңа 39 яшь. Әти-әнисе гаиләсе белән хәбәрләшеп торабыз ди. Туган ягының хәрбиләргә даими ярдәм итеп торуына, терәк булуларына рәхмәтен белдерде. Саба районы халкына мен чын күңелдән чиксез бик зур рәхмәт әйтәм. Кем безне онытмый, кем безгә булыша бик күп. Рәис Нургаличка, безнең главабызга Саба районы бик зур рәхмәт. Шушы машинаны табып булышкан кешеләргә бик зур рәхмәт. Дилүскә бөтенсенә инде. Бөтен Саба халкымызга кем гуманитар күләм кеше булыша. Саба халкы ул яктан чын күңелдән әйтәм, дөресен бөтен малайлардан бик зур рәхмәт. Бөтенебездән. Менә бу хәрби экипировкада район җитәкчелеге ярдәме белән юнәлтелгән һәм ул Украина җирендә хәрби хәрәкәттә катнашучы якташыбыз Гөлназга тапшырылачак. Ясаган машина бөтенесе барып җиттеләр. Бу секендә инде бик күп ярдәм итәләр тегендә. Кызганычка каршы бар инде кайсы берсендә инде яндырганнар да бар. Шуңа күрә сырагыннан үтеп барабыз инде. Менә соң инде безнең Сабарына бер хатын кызыбыз бар. Ул безнең бу мөскәттә шулай суда катнаша. Медик инде ул. Моңа хезмәт итәләр медицинский батальонда инде. Бүгенге секендә инде әзрәк ярдәм итәм дип күчкән икенче подразделениегә. Ул инде безгә тегендә барып күргәч, үзенә бронежилет каска сораган, ансындагын алдык. Һәм инде безнең бар бер развед подразделение итәм инде, бер җигет сораган безнең специальный прибор автоматка. Ансындагын шушы менә район башлыкасына алдык. Ансында алда берсәйн тапшырып кайтып шанып калалар берсә. Илнурга хәерле юллар телибез. Барлык якташларыбызга исән-сау җиңү белән әйләнеп кайтулар насыйп булсын. Махсус хәрби операция зонасында булучыларга, госпитальләргә гуманитар ярдәм җыю дәвам итә. Көчебездән килгәнчә булышыйк, җиңүне бергә якынайтыйк. Татарстан Республикасы рәисе каршындагы эшкуарлар хокукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил Фәрит Габделганиев үзенең эшче төркеме белән бу атнада Саба районына килде.
Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе төбәгебездә эшләүче эшмәкәрләрне кабул итте. Башлыча Саба индустриаль паркы Рамазан җәмгыяте вәкилләре эш барышында килеп туган мәсьәләләр белән мөрәҗәгать итте. Фәрит Габделганиев сорауларның урында да хәл ителүчеләре республика һәм федераль дәрәҗәдә шишәргә кирәк булганнары да бар ди. Индустриаль парк Саба ягыннан эш сорау килде. Бу ничегрәк итеп инженер инфраструктурасын барлыкка китерү, анда субсидиялар табу, проектларга ничек бюджет ягыннан субсидия табу буламы, юкмы, инде бунда бу сорауны тишәтергән инде юллар бар. Без инде хәзер икътисад министрлыгы белән бу сорауларга табырга тиеш, без әзерләячәкбез. Кайбер вакытта инде хәзер ключевая ставка 20%-тан арткачтан соң күбрәк сораулар кредит ягыннан безнең якка барлыкка килде. Хәзер шул сорауларга дөрес җавап табырга кирәк. Әмма ләкин кайсы бер суммаларга 72 миллион табырга кирәк. Бу республика өчен зур суммалар, шуның өчен без моны бөлеп, төрле анда булсын инвестиционный венчурный фонд, фонд развития промышленности Россия ягыннан һәм инде безнең фонд поддержки предпринимательстводан инде монда ярдәм күрсәтеп була икәнлеген бергә табырга тиешбез. Транспорт яктан инде хәзер водительләрнең зарплатасын арттыру, тарифны арттыру сораулары. Алар әлбәттә башка районнардан да мондый сораулар хәзер еш. Шуның өчен без хәзер безнең правительство белән бу тариф сораулары белән бик нык итеп эшлибез. Саба районыннан инде тариф, инде тәкъдимләр барлыкка килеп, без аларны бергә караячакбыз. Без бу эш белән канәгать, күрәбез инде безнең эшмәкәрләр алар үзләренең тәкъдимләрен бирәләр. Шулай ук очрашуда эшче көчләренең кимүе, эшкә мигрантларны җәлеп итү мөмкинлекләрен карау турында да сөйләшү булды. Кичә Казан шәһәрендә авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көненә багышланган чара булып үтте. Экспо үзәгендә булган бәйрәмдә район башлыгы Рәис Миннеханов җитәкчелегендә районыбызның бер төркем авыл хуҗалыгы алдынгылары да катнашты. Казанга сәфәргә кузгалыр алдыннан районыбызның иң алдынгы игенче механизаторларын район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Шайхулла улы Хәсәншин кабул итте. Очрашу вакытында алар тагын бер мәртәбә эш хакында сөйләштеләр. Саба җәмгыяте механизаторлары Рөстәм Газиҗанов белән Айрат Галимуллин Джондир комбайнында 39183 сетнер, инде Илнар Дәминов 17000-нән артык сетнер ашлык суктырып алды. Нырты җәмгыяте механизаторы Ильяс Миннегулов Мега 360 комбайнында 17890 сетнер ашлык суктырып алды. Ул Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы үткәрә торган республика күләм яшь комбайнчылар конкурсында да беренче урынны алган иде. Һәркемнең йөзе шат, күңеле күтәренке. Юлбат хуҗалыгы механизаторы Зөфәр Мәҗитов Ягуар 810 комбайнында 31585 тонна яшел масса туратып тияде. Саба җәмгыятенең Яблаштау бүлекчәсе терлекчесе Мурат Фәйизов мөгезле эре терлек ите җитештерү буенча көндәлек 1000 граммнан артык үсеш ала. Соңгы елларда битендә безнең язгы чәчүләр, көзге урып җыючылары үзенчәлек булып бара инде. Әйбергә килгәндә, чәчүгә килгәндә инде безнең быел матур гына чәчтек, яңгырлар яуды, корылыгы да булды, урып җыю вакытында да яңгырлар булды, корылыгы булды. Ләкин шуңа карамастан, үзебезнең көч белән бөтен игеннәрне амбарларга салып куялдык. Быелга килгәндә инде безнең малларга ашатырлык ашлык запасы да бар. Азыкка килгәндә кукурузында вакытында салып, сенажында вакытында салып, ел буе җитәрлек күләмдә азык әзерләп алдык. Хәзерге вакытта безнең җишкәртү бара. Җишкәртүдә килгәндә безнең тирәнәй үстендә эшлибез. Соңгы гектарларны эшләп барабыз инде. Инде олы юлга кузгалыр вакыт җитте. Районыбыз горурлыгы. Һәр яңа эшнең башлангычында торучы Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Зөфәр абый Мөхәммәтшин белән сөйләшеп алырга да җай чыкты. Безнең инде быел игенчелектә уңышларыбыз узган елдан аз гына ким булса да, шулай ук бик куанычлы. 39
966 ситнер оңыш жиып алдық. Бұл һәр бір гектардан 38 ситнер оңыш шықты деген сөз. Шулай енді біздің егіншілік тірлікшілік үшін азық та бик көп әзірленді биыл. Bir условной башка bizden 45 ситнер азык берәмнәгә әзерленде. Шулай ук тірлікшілікте дә инде уңышларыбыз бик әйбәт. Көн сайын 32 литр bir сыерга сөт савабыз һәм 28 тонна көн сайын сөт сатабыз дәүләткә. Эше барның ашы бар ди халык. Казан шәһәрендә уңыш 2024 бәйрәмендә катнашучылар кичен туган районыбызга әйләнеп кайттылар. Одна информацион тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Тормышларын җәмгыятебездәге тәртипне саклауга багышлаган курку белмәс батыр йөрәкле егетләр-кызлар бу атнада 10 ноябрьдә үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Тарихы 1715 елдан башланган әлеге бәйрәм Россия Федерациясының эчке эшләр органнары хезмәткәрләре көне. Район эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен ел сайын югары хезмәт күрсәткечләре белән каршы ала. Ачылган җинаятьләр саны буенча да алар алдынгылар сафында. Райондашларыбызның имин тыныч тормышта яшәвендә аларның бик зур хезмәте бар. Коллектив белән 45 елга якын хезмәт тәҗрибәсе булган полиция полковнигы Васил Исмәгыйлев җитәкчелек итә. 10 ноябрь элегилектән безнең хукук сагында торучы Совет милициясе хезмәткәрләре көне буларак билгеләп үтелде. Birazdan аның исем үзгәртелде. Ул хәзерге вакытта эчке эшләр органнары хезмәткәрләре көне буларак билгеләп үтелә. Инде исем үзгәртелеп, структурасы үзгәртүгә карамастан, аның бурычлары шулар ук калды. Безнең инде бурычлар. Әлбәттә, инде ул җинаятьләрне булдырмый калу, профилактика үткәрү, булганнарны ачу, җинаятьчеләрне эзләү, җәмәгать тәртибен саклау. Әгәр гомумән әйтәбез икән, ул халыкның иминлеген, тынычлыгын саклау. Менә безнең төп бурычлар. Бүгенге көндә үзебезнең Саба районы эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре шушы бурычларны җиренә җиткереп, сыйфатлы итеп башкаралар дип әйтсәм, ялгыш булмастыр. Без республикада тип юнәлешләр буенча иң алдынгылар рәтендә барабыз. Әгәр инде менә соннарга керәбез икән, бүгенге көндә барлыгы шушы көнгә соннар белән әгәр әйткән чиракта инде барлыгы 106 җинаять теркәлде. Аның ачылышы 71%. Бу республикада иң югары саннарның берсе. Инде үзебезнең хезмәтебездә без инде күбрәк район администрациясына, башка хукук саклау органнары, әйтик менә прокуратура, суд, судебный приставлар, җәмәгать оешмаларына, халыкка таянабыз. Һәм аларга бүгенге көндә безгә булышканнар өчен мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Хезмәт вазифалары эчке эшләр бүлегендә хезмәт куючылардан һәрвакыт тәвәккәллек, батырлык, салкын, зирәк, акыл сорый. Районыбыз хукук һәм җәмәгать тәртибенең торышы буенча һәм криминал яктан республикада иң тыныч төбәкләрнең берсе булып санала. Әмма ирешү өчен һәр хезмәткәрдән намуслы хезмәт сорала. Кайвакыт күбесенең хезмәте күзгә дә күренмәскә мөмкин, ләкин аларның эш нәтиҗәсе белән кешенең язмышы да бәйле. Биредә үз хезмәтләренә тугры калып, күп еллар хезмәт куючы тәҗрибәле хезмәткәрләр күп. Шуларның берсе Саба эчке эшләр бүлегенең җитәкче урынбасары, шәхси состав белән эшләү бүлеге җитәкчесе Булат Сабиров. Башка шуны фикер кертелгән. Мин Казан юридический институт МВД Россиянең институтына поступай итеп, шунда 4 ел укып чыкканнан соң Саба эчке эшләр бүлегенә эшкә килдем. Шуннан бирле 2002 елдан бирле шушы бинада, шушы эчке эшләр бүлегендә эшлим. Хәзерге вакытта кадрлар бүлегендә эшләгәндә мин начальник һәм руководство белән һәрберебез киңәшләшеп эшлибез эшләрне, личный состав белән. Хәзерге вакытта күпмедер кадрлар бүлегендә агылыш бар инде, кемнәрдер пенсиягә китә, кемнәрдер килә. Шуңа күрә без көндәлек яңа кадрлар эзлибез, яңа кадрларны өйрәтәбез, аларны үзебезнең кадрларны югарыга үрмәләтәбез, югары урыннарга куябыз. Тәҗрибәле хезмәткәрләргә алмашка яшьләр килүе табигый күренеш. Саба районы эчке эшләр бүлегендә дә һәр яшь хезмәткәр өлкән хезмәттәшләренең тәҗрибәсенә, ярдәменә дә таянып эшли. Халык куркынычсызлыгын, тыныч, рәхәт яшәешен тәэмин итүдә нәкъ менә эчке эшләр органнары хезмәткәрләре иң мөһим урыннарның берсен тота. Бәйрәм алдыннан район эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләрен Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов та тәбрикләде. Алдынгыларга Россия Федерациясе, Татарстан Республикасы эчке эшләр министрлыклары
окучыларының мактау грамоталары, Зайтличи в службе медальләре, Саба муниципаль районы башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Алар ялда, бәйрәм көннәрендә дә хезмәттә, намус белән эшләргә дигән максат белән яшиләр. Форсаттан файдаланып, әлбәттә, мин үзебезнең хезмәткәрләрне, аларның гаиләләрен, үзебезнең ветераннарыбызны чын күңелебездән шушы һөнәри бәйрәм белән котлыйсым килә. Алар исән-сау булып яшәсеннәр, бай тормышларда, мул тормышларда яшәсеннәр, әлбәттә иминлек булсын. Эшләре өчен, хезмәтләре өчен бик зур рәхмәт. 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне алдыннан илебездә зур этнографик диктант мәгърифәтчелек акциясы старт алды. Россиядә яшәүче халыкларның тарихы, гореф-гадәтләре һәм мәдәниятен белүне 1 ноябрьдән 8 ноябрьгә кадәр тикшереп була. 7 ноябрь көне Саба Үзәк китапханәсендә зур этнографик диктант акциясы үткәрелде. Зур этнографик диктант акциясы 2016 елдан бирле үткәрелеп килә. Аның максаты кешеләрнең игътибарын Россия тарихына юнәлтү, күп милләтле илебездә яшәүче халыкларның гореф-гадәтләре белән таныштыру, халыкның этнографик белем дәрәҗәсен күтәрү. Этнографик диктант тест форматында онлайн һәм офлайн форматта үтә. Тәкъдим ителгән 30 сорауның 20се бөтен регионнар өчен бер төрле, ә 10сы төгәл бер регионны күздә тотып әзерләнгән. Саба Үзәк китапханәсендә үткәрелгән диктантта китапханәчеләр һәм лайыклы ялдагы өлкәннәр үз көчләрен сынап карадылар. Катнашучыларның иң өлкәне Байлар сабасында яшәүче Мәгъдәнур абый Гатауллин иде. Ул мондай акцияларның берсеннән дә читтә калмый. Мин укырга бик яратам, географияны да беләм. Әле алай яхсаган юк булай. Бик яратып укыйм татар теленнән. Яраттылар, шаттылар моңынча. Байлар сабасында Муса Абдуллин этнографик диктант биремнәрен бик тә уйлап эшләгән дип саный. Бу этнографик диктантка беренче мәртәбә генә түгел. Почти ел сайын катнашып киләм инде мин монда. Безнең бит өлкәннәр монда килгәч, без бу диктантка бик теләп катнашабыз инде. Моның сораулары да бик катлаулы да, но бик шундый кешене уйлата, кешене каядыр читләргә, еракларга күңеле белән алып китә торган сораулар монда эзлисең, уйлыйсың. Шуңар күрә күбрәк инде дөрес җавап бирергә тырышабыз инде без монда үзебезчә. Ну, кайбер белмәгән сораулар да әлегә инде. Ну, ансына бик уйланабыз, әгәр дә мөмкинчелек булса инде, шушы үзебезнең район библиотекасыннан бу темаларга кагылган сорауларга китаплар алып, шуның аркылы буларны без өйрәнәбез. Барыбер да быелгысын уже бөтенесендә җавапларын дөрес аңларга, дөрес белергә тырышабыз. Зур этнографик диктант халыкның этнографик грамоталылыгын, аларның илдә яшәүче халыклар турындагы белемнәрен бәяләргә мөмкинлек бирәчәк. Ул этногара мөнәсәбәтләрне гармонияләштерүдә мөһим урын алып торган фән буларак этнографиягә игътибарны җәлеп итәчәк. Сорауларга җавап бирү өчен 45 минут вакыт каралган. Сорауларга дөрес җавап биргән очракта 100 балл җыярга мөмкин. Зур этнографик диктант 9 ел инде үткәрелеп килә. Бездәге Саба район китапханәсе шушы зур акцияга кушылабыз ел сайын. Өлкәннәр белән бергәләп язабыз. Сорауларга килгәндә 20 сорау безнең Россия территориясендә булган сораулар, 10сы инде Татарстанга кагылышлы сораулар. Чит төбәкләрнең чит гореф-гадәтләрен, традициялары турында сораулар була, белмәгәннәрен китаптан карыйбыз, белгәннәрен язабыз, бергәләшеп. Бөтенебез бергә язарга тырышабыз инде, өлкәннәрне дә чакырабыз, үзебездәген бик теләп катнашабыз. Без белмәгән сорауларда, без белмәгән җавапларда бик күп. Менә безнең өлкәннәребез бик кызыксынучан бит инде. Алардагын безнең китаплар бик күп. Чит төбәкләр буенча, гореф-гадәтләр буенча төрле милләт китаплары дагын бар. Менә шушы китапларны алып, кызыксындырган сорауларны, җавапларны бик тиз таба алалар. Саба районыннан 500гә якын кеше катнашыр дип өметләнеп торабыз, Алла бирсә. Онлайн катнашучы күбрәк тәген әле, чөнки бөтен кеше дә китапханәгә килергә мөмкинлеге юк. Саба районында безнең площадкалар шушы китапханә һәм Саба гимназиясе, шуңа күрә күп кеше онлайн үтә. Бүген зур этнографик диктант акциясының соңгы көне. Онлайн һәм офлайн форматта катнашучыларның саны да акция тамамлангач билгеле булачак. Нәтиҗәләр исә 13 ноябрьдә зур этнографик диктант сайтында куелачак.
Хәзер спорт яңалыклары турында. Соба спорт комплексында Соба таңнары газетасы призына милли көрәш буенча шәхси команда район чемпионаты булып узды. Әлеге бәйге Татарстан Республикасы чемпионатында катнашу өчен иң көчле көрәшчеләрне сойлап алу да булып тора. Соба таңнары газетасы призына үткәрелә торган көрәш бәйгесенең матур тарихы бар. Районыбыз көрәшчеләрен очраштыра. Көчлеләрне тагын бер мәртәбә барлый торган ярыш ул. Районыбызның көрәш сөючеләре өчен беренче урында Сабантуй булса, икенче урында әлеге көрәш бәйгесе. Әлбәттә, иң зур көрәш майданы булып безнең Сабантуй санала. Чөнки ул вакытта инде безнең ул милли традицион бәйрәмебез булып бара. Бөтен чит шәһәрләрдән, тирә-юньнән һәр башасы халкыбыз җыела. Чит районнардан да шулай киләләр. Көрәш ярышын ачу тантанасында Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов катнашып көрәшчеләрне сәламләде. Быелгы көрәш бәйгесендә 8 тулы, 2 тулы булмаган команда катнашты. 100-нан артык көрәшче бил алышты. Бәйгенең тугры җанатарлары да соңга калмыйча килделәр. Җанатарлар арасында татар иленең хәзерге вакыттагы иң көчле, иң күп титуллы көрәшчесе Раил Нургалиев та бар иде. Мәсәлән, ул 10 мәртәбә Татарстан чемпионы. Көрәшнең фанаты булган кеше ардырмый инде дип әйтәсе килә. Мин 8 яшьтә көрәшкә чыктым. 8. Бала чактан көрәшә башладым. Шул 9 яшьтән спортзалга төшә башладым. Минем бу Соба таңнары призына дип әйтәсе килә. Килгән бар иде. Күп еллар элек инде, бер 7 еллар элек. Көрәшкәнем дә бар инде монда. Күптән ансы. Ә монда минем дус егет көрәшә. Шуңа күрә кирип карап чыгасым килде. Собада тырыш тренерлар эшләй һәм сәләтле балалар үсә. Көчле көрәшчеләр Соба районыннан чыккан. Мин үзем дә Соба районы Теләче районына аерылып чыкты инде. Без Соба Теләче бер районны бәдәсе килә. Соба көрәшчеләргә бик бай район. Һәм аның җитәкчеләре тырыш, яшьләре көчле. Турнир әйләнеш системасы буенча узды. Ягъни җиңелүчегә көрәшне дәвам итү мөмкинлеге бирелде. Беренчеләрдән булып көрәш киләменә чыгучылар арасында Иске Икшерма авылыннан Кирилл Петров та бар иде. Кирилл хәзерге вакытта контракт нигезендә махсус хәрби операциядә катнаша. Хөкүмәт бүләкләренә лаек булган батыр сугышчы. Көрәшче һәрвакыт көрәшче булып кала. Ялга кайткан арада да ул бил алышырга килгән. Мин отпускка кайттым Украинадан. И миңа тренер Хидиятуллин Айдар шалтыратты да, әйтте, нишлисең, ял итәм, көрәшкә не хочешь приехать? Хочу. И мин килдем монда. Вспомнил, ничек без көрәштек. Хәзер көрәшмибез бит. Көрәш киләменә чыгып, яхшы нәтиҗәләргә ирешкәнче көрәшче күпме тырышлык куйганын үзе генә белә. Көрәш белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләрдә булган өчен егетләр җитәкчелеккә рәхмәтлеләр. Ир-егетләрнең күбесе авыл хуҗалыгы тармагында хезмәт куя. Язгы, җәйге чорда вакыт бик кысан, шулай да көрәш белән шөгыльләнергә тырышабыз. Көндәшләр дә көчле бит диялар. Бер ярышына калдырган юк, килеп көрәшеп, призлы урыннар алып, 18 яшьтән килдем. Ул вакытта армиядан кайткач дип хәтерлим, менә беренче килүне. Армиядан кайткач, мин армиядан кайтуга шушы ярыш булды как раз. Менә шул вакытта килгәнне хәтерлим истәнсе. Вакыт тренировкага йөрү бит һәр кешенең үзеннән тора. Җай булганда барабыз, селкенәбез, теге әзрәк кенә гәүдәне инде сөякләрне ваткалап дип әйтик, җылытып йөрибез. Эшләү урыны минем O2 җәмгыятендә тракторист, механизатор булып эшләп йөрибез. Эшләп басу кырларда эшләп кайтканнан соң, инде бөтен булган кешеләрне ничек тә булса тырышып, тренировкага барып, селкенеп кайтырга тырышабыз. Көрәштең аның бөтен әйберләрен өйрәнеп бетереп, ул һаман өйрәнгән саен, һаман теге укылмаган китап шикелле, битне ачкан саен һаман яңа сүзләр, һаман яңа алымнар, һаман хәзер бит инде көрәштә бер урында гына тормый, кагыйдәләр дә үзгәреп тора, приемнар, алымнар да үзгәреп тора дигәндәй, аны бөтенсенә өйрәнеп бетереп, һаман шуңа өйрәнергә омтылабыз дип әйтик инде. Районыбызның Шыңар ягы көрәшчеләре татар көрәшче сәхифәләрендә үз исемнәрен язган көрәшчеләр. Монда көрәшкә битарафлар юк та бугай. Әтиле улы Ришат һәм Рифат Ахунҗановларны мисалга китерергә була. Әтисе Ришат көрәшкәндә улы Рифатның көч бирүе аңа көрәш пьедесталының 3нче баскычына күтәрелергә ярдәм иткәндер. Рифат исә үз үлчәү категориясында җиңүче булды. Киседәген бик авыр дип әйтергә әтине дә җиңелтәсе килмәй, үземнең дә җиңәсе килә. 2 тапкыр беренче урында калдым. Менә бу 3нче ярышым. Моңа шикертмәр, яшь тулмая. 3нче ярышым менә быел ничек булыр? Сабантуйларда күбесе белән көрәшкән бар.
көбісінің күшін, күрәшкәнен, тактикасын біләбіз, Аллаға шүкір. Тимиршик көрәшчеләре дә бәйге уңайыннан бергә туплана алганнар. Алар бәйгегә 2 тулы, 1 тулы булмаган команда булып килгәннәр. Киренки ярыштан соң Тимиршик бер командасы Саба таңнары газетасы призына үткәрелгән көрәш ярышында җиңүче дип игълан ителде. Тимиршик авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиев һәр төр спорт ярышларында авылдашларыбызның катнашмыйча калганы юк. Тренерлар тырыш, яшьләр бердәм диде. Авыл җирлегеннән шушы көрәш турнирына 2 тулы команда куйдык. Һәм инде гомумән 30 кеше мендек, бер команда 11 кеше безнең, калганнары лишниклар булып керде. Аллаға шүкер, безнең Тимиршик авыл җирлеге теге борын-борыннан дип әйтгәндә, электән көрәшчеләр авылы бит инде. Моның өчен инде үзебезнең укытучыларыбызга Шакиров Шамил абыйга, шулай инде Латиф Айрат абыйга һәм инде яшь буынны тәрбияләүдә актив өлеш керткән Биктимиров Линар, Биктимиров Линор һәм инде бүгенге көндә Тимиршикта тренер булып эшләүче Закиров Донистарга бик зур рәхмәтемне белдерәм. Инде көрәшчеләрне туплау мәсьәләсенә килгәндә, безнең районда нинди спорт төре буенча даган положение чыкса, нинди генә положение чыкмасын, Тимиршик авыл җирлегенең команда куймыш калганы юк, Аллаға шөкер. Моның өчен үзебезнең актив позициядә булган авыл халкына, яшьләргә, спорт сөючеләргә бик зур итеп рәхмәт. Саба таңнары газетасы призына үткәрелгән көрәш бәйгесенең команда зачетында 3нче урында Сатыш авыл җирлеге, 2нчедә Саба шәһәр җирлеге, 1нчедә Тимиршик 1 командасы. Оешмалар арасында исә 1нче урынны Әхмәтов крестьян фермер хуҗалыгы алды. Футбол уенын яратучылар Алтын топ спорт залында мини-футбол уеннарында көч сынашты. Спорт түрінің қойсыңына алсаң да, ул кеше организм үшін әйтеп бітіргісіз сәләмәтлек. Сәләмәтлек, рәхәт тормыш, бәхетле язмыш деген сөз. 1 ноябрь көнне районыбызның спорт сөючеләре чыгышын күзәтеп кайттык. Уйнап та күрсәтәләр инде. Туп артыннан йөгерүләр, каршы як капкага тупны кертү өчен җан фарманга тырышулар, карап торсаң үзе бер дөнья. Шуннан да уеннар бик кискен бара дип әйтергә кирәк. Бу дөрес. Монда инде бүгін турнир оештырдык. Вятский полянында урнашкан Мечта компаниясы белән. Аның инде төп җитәкчеләре дә Шәмәрдәннәр, Саба районы кешеләре. Монда безнең бүген 4 команда катнашты. Шушы 4 команда арасында без 1нче, 2нче, 3нче урыннарны, 4нче урыннарны билгелибез. Иң көчле командаларны ачыклыйбыз. Безнең инде менә бу залда уйнадылар 20дән улы ир-егетләр дип әйтергә кирәк. Яңа мәктәп залында уйнадылар 16-20 яшьлек яшь егетләр. Менә бу ярышларның бөтенесенең спонсоры шушы Мечта компаниясы. Ул 1нче 4 урын алган командаларны полностью бүләкли. Без аларга бик рәхмәтле. Менә бу форматта без инде яз көне бер уйныйбыз алар белән. Урамда дип әйтергә кирәк, зур поледа. Менә көз көне тоже кышка кирип киткәнче залларда берничә ел дәврендә алар белән берлектә шулай ярышлар үткәрәбез. Алга таба бу ярышлар дәвамлы булыр дип ышанасы килә инде. Бик күңелле. Менә үзебез дә яңа гына уйнап чыктык. Уенга чыккач, полега чыккач җиңәсе килә, җиңеләсе килми бердә. Шуңа күрә инде тырышып йөгергә тырышабыз, гол кертергә тырышабыз, яхшы комбинациялар булдырырга тырышабыз. Тренер белән шөгыльләнергә маташабыз. Менә шундый эшләр эшләп, әзерләнеп киләбез без бу ярышларга. Ныкрат аланында эшләп килүче Мечта Тимир табак савыт эшли торган завод җитәкчелеге районыбызда берничә төр спорт уенына спонсорлык итеп кенә калмыйча, үз командалары белән дә катнашалар. Агымдагы турнир 20 яшькә кадәрге һәм 20 яшьтән югарырак булган футболчыларны үз иченә җыйды. Һәм анда 20дән артык команда катнашты. Ул берничә көн дәвам итте. Соңгы көнне иң дигәннәре беренчелек өчен көч сынашты. Уен майданына чыккан командалар бик хәзерлекле иде. Алар арасында районыбызның иң оста спортчыларын 20-25 ел футбол уйнаучыларын да күреп алдык. Дәрт-дәрман әле кимемәгән. Һаманда туп тибәсе җиңәсе килә. Уеннар тамамланганнан соң спортчыларга Мечта заводының кыйммәтле затлы табаларын бүләк итү тантанасы булды. Бүләкләрне һәм мактау кагазларын Саба муниципаль район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, Мечта заводының производство бүлеге мөдире Ринат Галиәкбәров, районыбызның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гариповлар тапшырды. 20 яшькә кадәрге командалар арасында 1нче урында Саба яшьләре, 2нче урында Саба, 3нче урынга 2 команда чыкты. Интер Кукмар
һәм ТСП Теләшә командалары. 20 яшьтән өлкәнрәк булган спортчылардан торган командалар арасында барган кискен ярышта 1нче урында администрация, 2нче урында Шәмәрдән, 3нче урында Соба-Арена, 4нче урында Мишта командалары. Җитешергә тырышабыз инде. Безнең бу мероприятиене түгел, бөтен төрле ярышларда уздырабыз организациядә. Бу мероприятиеләр безнең коллективны сближает дип әйтик, якынлаштыра. Шуның өчен тырышабыз. Безнең үзебезнең коллектив арасында яңа елга хәллекне приз Дед Мороз дип әйтик. 12 команда бар. Үзебезнең коллективта әйтеп киткән 650 кеше эшли бездә. Шунда уздырабыз. Андан соң яңа елдан соң безнең традиционный теннис ярышы уздырасы бар. Һәм бөтен төрле ярышларга без тырышабыз. Менә плавание кирип барырга дип хыялланып җөрибез әле. Әнә шулай матур итеп эшли, күңелле итеп спорт ярышларында катнаша. Үз табышлары белән бүлешә дә белә безнең егетләр. Һәр кайсына уңышлар телик. Соба-Арена спорт мәктәбе спорт залында бадминтон буенча Соба муниципаль районы шәхси чемпионат уеннары башланды. Бәйге 6 категорияда үтә. 40 яшькә кадәр һәм 40 яшьтән өлкән ир-атлар, 40 яшькә кадәр һәм 40 яшьтән өлкән хатын-кызлар, ир-ат һәм хатын-кыз җитәкчеләр. Чемпионатның төп максаты спорт түрен популярлаштыру һәм үстерү, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау, иң яхшы уенчыларны ачыклау. Спортчылар арасында көч сынашу алдагы көннәрдә дә дәвам итәчәк. Уеннар өчен 6 корт мәйданчык әзерләнгән. Ярыш уенчылар арасында 21 очко туплаганчы 3 партиядә 2 җиңүгә кадәр уздырыла һәм үзара бәйге Россия Милли бадминтон федерациясе кагыйдәләре буенча оештырыла. Бүгенгә дип әзерләнгән яңалыклар менә шулар иде. Үзебезне, якыннарыбызны саклыйк. Без сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Кичләрегез, алда көтелгән ялларыгыз файдалы, тыныч һәм күңелле үтсен.